Сайлаган һөнәре хисапчы булса да, бүген савымчы булып хезмәт куйган Әлфинә Музипова, апайым эшнең китеге булмый, яратып эшләгәч авырлыгы да сизелми аның ди башлады сүзен әңгәмәдә. 7 ел гына җәмгыятьтә эшләсә дә, шул кыска гына вакыт эчендә коллективта абруй казанган ул. Беренче ел эшкә килгәндә яшь таналар бирделәр, аны өйрәтеп, шуннан эшкә үрәнеп кителде инде ул. Монда эшләгән савымчылар да ярдәм иттеләр. Шуның белән эшләп, хәзер менә 7нче ел китте. Һәм инде менә быел да яшь таналар үрәттем. 8%-гә җитте. Әле инде алар бетмәде, әкренләп бозылып торалар инде, өйрәтеп торабыз. Бүген сөт саву процессы нигездә механикалаштырылган булса да, сыер савуы барыбер җитди хезмәт булып кала. Ул котлаулы зур игътибар һәм көч сорый. Бу хезмәттә физик көч тә, нык сәламәтлек һәм түземлек тә кирәк. Һәм инде әлбәттә малларны яратуда. Йонны улында яшәүче Әлфинә Газизҗан кызы әнә шул сыйфатларга ия. Монда терлекләр белән аралаша белергә, төркемдә 108 сыерның һәрберсенә аерым мөнәсәбәттә булырга кирәк. Эшләргә тырышабыз. Алай зарланырлык түгел. Эшне авыр дип тә әйтеп булмай, җиңел дип тә әйтеп булмай. Сәгать иртәнге 5-тә эшкә киләбез. Шуннан эшкә киләмдә ашамлыкларын этеп, шуңа тоз себеп чыгам, аннары инде савымны башлыйм. 9 сәгать 9-ларда шул эшне бетерәм инде. Әйе, иртәнге сәгать 4-тә генә тору ни тора. Берничә сәгать бер туктаусыз аяк өсте эшләү дә хатын-кыз өчен бинихая зур хезмәт. Һәм әлеге һөнәрнең тагын да бер ягы, сыер савучылар ел әйләнәсендә бәйрәмсез, ялсыз, шимбә якшәмбесез һәр көнне эшли. Чөнки сөт җитештерү хуҗалыкның төп локомотивы икътисади иминлеге. Эшләсә килеп эшләйбез инде, дәртләнеп дигәндәй, айның аена акчаны биреп торалар. Җитәкчеләребез алай сүзебезне кире какмыйлар. Менә быелгысы корылык ел булса да, алай ашлыкны да бирделәр. Җитәрлек итеп, шуннан бозавын да алабыз, малын да үстерәбез, шулай итеп эшләп йөрибез инде. Коллективта Әлфинә ханымны хөрмәт ителәр. Әлеге йонны товарлыклы сөтчелек фирмасы мөдире Таһир Хәзипов аның турында тик мактау сүзләре генә җиткерде. Әлфинә менә дигән хезмәткәр бик җаваплы, тырыш кеше ул ди. Бүген көндә агыйдә хуҗалыгының йонны фирмасында 1054 баш мал бар, шуның бүген көндә 400 сыер савым сыеры бар. Шуның 108 баш бүген көндә булаулаган таналар бар. Аны алдыңгыда яркы Музипова Әлфинә сава. Бурай эшеннән сәгатендә түгел башкара. Эшенә намус белән карайын. Аңа ышанып, менә бүген көндә 108 тана бердек. Ул һәр танада бүген көндә 15-16 литр сөт савып алайын. Әлфинә ханым агымдагы елны гына алсак та 11 айны йомгаклап бер сыердан 3953 килограмм сөт савып алган. Алдыда сөт җитештерү күләмен арттыру максаты белән эшли ул. Бу инде үз хезмәтен яратып башкаруын дәлилли. Сөтләре сыерларның юк дип әйтеп булмый, Аллага шөкер, менә көндәлек 13 центнердан артык сөт савам бит инде. Шуңа алдыңгылар рәтендә барырга тырышам, ул инде ул бик ортада каласы килмәй. Шуңа аның сире нәрсәдә дип әйтерем, бәләкәйдән кичкенәдән инде ул теге ишле гаиләдә үстем. Әнкәйләр, әткәй алай эшкә үрәтеп үстеләр, эштән куркып үсмәдек. Шуңа инде эшкә килгәч тырышып эшлисе килә. Аның тырыш хезмәте Башкортстан Республикасының Авыл хуҗалыгы министрлыгының рәхмәт хаты, район хакимияте, район авыл хуҗалыгы, җәмгыять идарәләре тарафыннан мактау кәгазьләре, рәхмәт хатлар, истәлекле бүләкләр белән билгеләнеп үтелгән. Хатын-кызны бит әле өендә 1001 мәшәкатьтә көтә. Әлфинә ханым бу эшләрнең барысында бер дә иренмичә бар күңелен биреп башкара. Минем зур терәгем ирем Радик. Бар эшләрендә бергәләп башкарабыз ди ул. Уллары Вадим да бу җитеп бүгенге көндә инде Себер тарафларында эшләп йөри. Без иптәшем белән икебез дә шушы Агыйдел җәмгыятендә эшлибез. Шуңа күрә ул миңа эше беткәчтән килеп ярдәмләшә, онсына рәхмәт. Шуңа безнең өйдә каршылыклар юк. Не анда эшлисең, дип андый-мондый бер нәрсәдә каршылык килми, бергә эшләгәч, семьяда да татулык бар. Шуңа дәртләнеп, бергәләп эшләп йөрибез.
Билгеле, бүген инде яшьләр авылда төпләнергә, авыл хуҗалыгы тармагында эшләргә атлыгып тормый. Әлфинә Музипованың фикере башкача. Авыл хуҗалыгы тармагында эшләгән кешенең иртәгәсе көнгә ышанычы бар, тамагы тук, өсте бөтен була. Ә сыер савучы ул һәр вакыт кирәкле һөнәр. Эштән курыкмаган тырыш кешегә бар җирдә дә эш бар ди ул. Бүген тулы канатлы тормыш белән яшәгән Музиповлар киләчәккә дә матур планнар корып гомер итә. Тырышкан табар, ташка кадак кагар диләр мондый эшсөяр гаиләләр турында. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.